Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Фикер тапшыруы, без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм бер фикер, ә калганы, әлбәттә, тапшыру дәвамында билгеле булыр. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөньяви фикерне тәкъдим итә, популяр җырчы, Татарстанның халык артисты Илсаф. Хәерле көн, Илсаф әфәнде. Хәерле көн, әссәламәгаләйкүм. Галәйкүм әссәлам. Дини фикерне тәкъдим итә, Телеканалыбызның якын дусты, мәркәзебезнең Гадел мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Бакиров. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, хәзрәт. Вә галәйкүм әссәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сәламегаләйкүм. Хөрмәтле фикердәшләр, тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән, кәефләрегез ничек, Илсаф әфәнде? Аллага шөкер, бик әйбәт. Аның көннәре дә бик матур тора бит. Субханалла. Менә минем җырымдагы әбиләр чуагы. Әйе. Нык. Легендар җыр. Легендар. Кәефләрне дә бераз э, э, күтәрә бит инде ул. Һава торышы шундый әйбәт тора. Әле ничектер эшләнеп бетмәгән эшләр бар кебек, шуларны тизрәк э, башкарып чыгасы килә менә. Менә шундый, шуңа күрә кәефләр бик әйбәт. Хәзрәт, сез Илсаф әфәнде белән инде байтак еллар таныш, якын дуслар бугай. Без байтак. Аллага шөкер, әйе, Аллаһ рәхмәтләре булсын шулай итеп безгә чакырган өчен. Амин. Без инде менә Үзегезгә сөйләшеп рәхмәт. утырабыз әле. Э, Күрешкәчтән соң да, хәлдән белешкәчтән соң да без инде 25 елга якын бергә Субханалла. таныш, йөрешеп, э, аралашып, бөтен шатлыкларны, бөтен сынауларны барысын да барысын да үт- үткән без э, ахирәт дуслар дип әйтсәк тә була. Һәм инде э, Аллаһ рәхмәтләре булсын. Илсаф туганнарыбыз, ул безнең мәчет мәхәллә мәхәлләсе, безнең мәхәлләбезнеке. Һәм әйтәләр бит, кайбер вакытта сәхнә кешеләре киләләр, бер күренәләр дә китәләр дип. Кеше тәнкыйть итәсе түгел, ләкин инде мин хәзрәт буларак үзебезнең мәчетне әйтә алам, инде биш вакыт намазга, хәтта ки иртәнге намазга йөрүче безнең инде шушы дустыбыз белән без бүгенге Фикер әңгәмәшенә җыелыштык, Аллаһ. Рәхмәт, Рөстәм хәзрәт. Тагы бер-ике сүз өстәп әйтәләм. Чыннан да, инде 25 елга якындыр. Иң беренче шул Гадел мәчетенә, шул тирәдә торабыз да инде, үзебезнең мәхәллә дип горурланып әйтә алам мин. Рөстәм хәзрәт менә мәчете дә Гадел исемен йөретә. Темабыз да шундыйрак бүген, әйеме? Темабыз да хәзер күчәрбез. Шуңа күрә горурланып әйтә алам, мәхәлләне бик матур алып бара, егетләрне туплап, мәчетләрне ике тапкыр зураетып, мәдрәсәләргә ремонтлар ясап, менә менә дигән эш алып барыла инде. Шул турыда менә артык мактап әйтүем дә түгел, дөресе шулай. Дөресе шулай. Әйе, чынлап та мәчетенә килеп кергәч тә Рөстәм хәзрәтнең чынлап та шундый җылы мохит сизелеп тора, аның өчен рәхмәт сезгә, хәзрәт. Алла рәхмәтләр булсын, үзегезгә дә, барыгызга да бик зур рәхмәт. Амин. Ә без инде акрын гына тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчик әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә кеше үзе белән үзе таныштырмый, ә янәшә утырган фикердәшенең эшчәнлеге турында үз фикерен белдереп китә фикердәш. Хөрмәтле Илсаф әфәнде, янәшәдә мөхтәрәм имам хәзрәтебез Рөстәм хәзрәт Бакиров утыра икән, сезнең дингә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Нинди мөнәсәбәт сездә бүгенге көндә дингә? Әйе, менә мин 100 процент бөтен шартын да әле үтәп бетерәм дип әйтә алмыйм. Э, ләкин э, шушы юлда инде шактый еллар инде, дистәләгән еллар э, уразаларны тотырга, намазларны укырга һәм башка шартларын үтәргә тырышам. Аннан соң менә шушы Гадел мәчет турында әйтеп үттем. Аның да йогынтысы бик зур булды. Анда барып кергәч тә яктылык, иман нуры менә ул мәчеттә име. Хәзрәтләре шундый якын итеп каршы алалар, кабул итәләр. Аннары вәгазьләре белән шулай ук кешене җәлеп итеп э, зур нәрсә э, дингә бүгенгесе көндә шуңа күрә менә рәхмәтлемен шул Гадел мәчетенә, аның имам хатыйбына. Э, бик мөнәсәбәтем әйбәт. Барыбер ул безне яктылыкка, дөреслеккә өнди. Бик күп яшьләребез тартыла менә шушы үзебезнең коллегалар арасында, җырчылар арасында, шагыйрьләр, композиторлар булсын, бик еш күрергә туры килә. Э, бүгенге көндә Аллага шөкер, шатлыклы хәл дип әйтер идем мин. Безгә үзебезнең э, динебезгә караш шундый яхшыра бара, э, тулаемлана бара һәм мәчетләребез бик күп төзелә. Алар буш түгел. Тула баралар. Шуңа күрә бүгенгесе көндә бик яхшы адымнар белә шул дингә карата яхшы матур юнәлештә барабыз дип уйлыйм. Амин. Рәхмәт фикерегез өчен, хөрмәтле хәзрәтебез. Илсаф әфәнденең иҗатына мөнәсәбәтегез нинди? Инде бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһ рәхмәтләре белән әйткәнебезчә инде күп еллар, дистәләгән еллар таныш булгач, башта инде без таныштык инде гади кешеләр шикелле. Һәм безнең дә бүгенге көндә шундый элемтә Аллаһ шөкер саклана һәм бара. Үзенә карата, шәхсән карата бер кешене тәнкыйтьләми, ләкин инде иң беренче сыйфаты тыйнак. Әйе. Чөнки барыбер ничә еллар буе танылган сәхнә кешесе буларак, нәфескә, тәкәбберлеккә, йолдызлыкка менеп китү кыен түгелдер дип уйлыйм мин. Ләкин инде күз тимәсен, мәчеткә ул гади мөселман кешесе булып керә, намазлар укый, сәфәргә чыгып киткәндә дә гастрольләргә аралаша, юлда намаз ничек укырга, кайсы җирдә мәчет бар, кыйбланы ничек табарга, менә шушылай иттереп инде чын безнең татар мөселман шәхесе моңлы, тавышлы һәм мәгънәле җырлар белән халыкны, үзебезне, җөмһүриятебезне һәм гомумән татар халкын шатландыручы безнең инде дустыбыз Илсур әфәндебез. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, танышып уздык, ә без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешенә, тагын да кызыклырак фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Тапшыруыбызга ике гадел кеше килгән икән, бүгенге фикер тапшыруының темасы, гаделлек. Беренче сорау шундый булыр, гадел кеше ул нинди? Изге бисмиллаһ сүзеннән хәзрәтебездән башлап китик әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйе, шулай туры килде. Безнең мәхәлләнең исеме дә Гадел. Безнең ана телендә дә гадел дигән сүз бар. Ул инде, әлбәттә, Коръәннән алынган һәм дә инде бу Аллаһ Тәгаләнең 99 сыйфатларының бөек исемнәренең берсе, Гадел. Ә гадел инде барыбыз да аңлыйбыздыр, гаделлекне аңлата. Һәм шушындый дин әһеле буларак нечкәрәк кенә әйтеп китәм, Аллаһ Тәгаләнең гаделлек белән ике исеме бәйле, берсе Гадел, берсе Муксит. Аермасы нәрсәдә? Гадел ул гомумән, менә без аралашабыз, әти-әнигә карыйбыз, кешеләрне хөрмәт итәбез, алар белән гадел булабыз, чөнки без дә кечкенә булдык, алар да кеч. Гадел булмасак, безнең балаларыбыз да кечкенә генә, шушы мөгамәләдә гаделлек. Ә инде муксит дигән сүз, ул инде үлчәү турында Аллаһ Тәгалә әйтә, үлчәүдә дә гаделлек була тиеш. Пәйгамбәребез вакытында барыбыз да беләбез, сәүдә барган инде үлчәү буенча. Анда Коръәндә дә аерым сүрә бар, Мутаффифин, үлчәүдә алдамау яки инде үлчәүдә алдамагыз дип Аллаһ Тәгалә Мутаффифин. Шушы гаделлек ул була кеше белән кеше арасында, кеше белән Аллаһ Тәгалә арасында һәм сәүдәдә. Шуңа да инде дин буенча шушы нечкәлеге бар. Гомумән икесен дә бер исемгә алып, гадел, гаделлек дип инде атап була. Гаделлек инде ул нәрсә дип сораганда, гадыйрак кына аңлатам. Китап сүзенә керсәк инде бу аңа бик күп китаплар язылган, ләкин гаделлек ул, туганнарыбыз, менә сез үзегезгә кеше ничек карасын дип уйласагыз, сез дә кешегә шулай итеп карау. Әйе. Чөнки гаделлекне без нәрсәгәдер кешедән таләп итәбез. Бер-бер нәрсә булса, кая микән гаделлек дип инде аяк сугып инде күкрәк киерәбез. Ләкин ә сиңа карата да гадел булсалар, син шушыны күтәрә алыр микән дип, гомумән дип кенә бер фикер килде. Ул да булса, тагын ассызыклап үтәм, менә сиңа ничек кеше карасын дип уйласаң, син дә кешегә шушылай итеп карасаң, менә бу буладыр инде ул гаделлек. Хөрмәтле Илсаф әфәнде, сезгә әдәбияттән танылган цитатаны китереп узарга рөхсәт итегез, Әхлак гаделлек белән генә нык була, гаделлек аша гына чыныга. Гаделлеккә хилафлык килсә, әхлак та какшый. Мөхтәрәм язучыбыз Хисам Камалов. Гаделлек дәрәҗәсе үссен өчен кешегә үз өстендә ничек эшләргә һәм үзегезнең шәхси мисалыгызда сез ничек эшлисез үзегез өстендә гадел булу өчен? Бик авыр бит. Әйе, җиңел түгел. Җиңел түгел шул. Менә Гаҗәп авыр сыйфат. Э, хәзрәт әйтеп үткән иде, бер йолдызлык э, чирләре, ниләре юк дип, шуннан башлап җибәрим әле. Бәлки бер күпме булгандыр. Э, эшләү татар эстрадада эшли башлаганда, аннан соң нык популяр булып киткәч, әйеме? Аннан ничек дип әйтим, менә бер күпме аннары менә дингә якынайгач, шул мәчетләргә йөри башлагач, вәгазьләр тыңлагач, анда бик күп сорауларга җавап аласың, үзеңне уйлана башлыйсың. ничек тотам икән, үзеңнең гаиләдә ничек, балаларга карата, әйме, аннары тормыш иптәшеңә, хатыныңа карата, үзеңнең коллегаларга карата бик күп сорауларга җаваплар табасың. Менә әле күпме генә вәгазьләр ишетсәм дә, менә Рөстәм хәзрәтнекен, башка мәчетләр булсын, барыбер дә менә әйтеп үтте берничә җөмлә генә. Шунда да минем өчен барыбер үземә яңалык алдым әле, шунда да. Әйе, менә инде күп тапкырлар тыңлаганым бар, әйеме, мең тапкырдыр хәзрәтне. Барыбер менә күпме тыңласаң да, анда әле белеп бетерәм дип э, әйтеп булмый. Гомумән, әле берничә процентын да белмисең аның. Менә нәрсә кирәкнең, э, шуңа күрә гаделлек турында иң беренче әйтеп үтәр идем. Иң беренче дөрес булырга тырышу, алдамаучанлык, сүздә тору, сүздә тору, әйеме. Аннан соң менә үзеңнең иптәшләреңә, гаделлегеңә менә шушы ук, ничек дип әйтим, эш эш бит инде безнең, ул акча белән дә бәйләнгән, финанс ягыннан да, менә шунда бик э, шушы ул синең группадагы алар эшчеләр дип кабул итәргә була, музыкантлар, артистлар. Анда да гадел була белергә кирәк менә. И, гадел җитәкчеме? Әйе. Авыр бит. Менә шул финанс яклары булсын, аны шулай ук бик мөһим әйбер. Ансы бөтен эштә дә шулай бит. Иң мөһим кешенең менә рәнҗетмәү, гадел булу. Аннан соң кеше белән аралашу, сөйләшү турында да менә гаделлек Менә сезнең соравыгызга шулай дип җавап бирә алам инде. Хөрмәтле фикердәшләр, икегезгә дә бу сорау. Сез икегез дә хөрмәтле мөхтәрәм ата кешеләр гаиләгездә. Балаларны ничек гадел итеп тәрбияләргә соң? Хөрмәтле хәзрәт, әйдәгез, сез фикерегезне белдереп китегез әле. Әйе, инде бик дөрес сорау, чөнки барыбыз гадел булсын өчен, бигрәк тә балалар белән, бала белән инде мин бәйле хис, Баланы яратабыз. Менә баланы яратмаган кеше күргән юк. Бар микән, юк микән, ләкин күргән юк, Аллага шөкер. Һәм э, пәйгамбәребезнең хәдисеннән чыгып әйтәсем килә, э, шушындый гаделлек мәсьәләсе. Өйгә кайттык, эштән соң, бигрәк тә балалар яшь булса, алар зур булса да, бала чага безнең өчен, ләкин яшь вакытта ук бар-бар алар әти кайтканда, бигрәк тә гастрольләрдән, сәфәрләрдән яки хаҗдан яки гомрәдән кайтканда Күчтәнәч көтәләр, бүләк көтәләр. Килеп басалар, менә синең кызың, менә синең улың. Һәм шушындый сорау туа, кемгә беренче бүләк бирим? Гаделлек. Икесенә бирә алмайсың. Син кайттың бер якта чемодан, үзең килеп кердең, аяк киемен саласың, монда туны саласың, бүрен саласың. Ә нәрсә? Менә шушында да инде нәрсәгә менә шушы фикердә дә дин әһелләрен чакырасыз инде. Без үзебез беләбез дип әйтмибез, без инде шушы китаплардан, галимнәрдән генә беләбез, сезнең белән генә бүлешәбез. Динебез әйтә, башта кыз балага бир. Аннан соң улыңа бирерсең. Һәм аңлаталар галимнәребез, бу гаделлек. Икесенә бергә түгел, ә башта кыз балага. Чөнки кыз бала хисле, кыз бала кирәк беренче кем биргән микән? Ә бала кирәк нәрсә бирер микән? Аңа син унынчы бирсәң бир. Самое главное сиңа бир бер машина, трактор, уенчык бир. Әйе. Самое главное бир. Бирмәсәң, менә бу инде үпкәләй. Ә кыз балага беренче хис. Менә шушын белән аерыла. Шуңа да инде балага әйтәбез бит, туганнарыбыз, дөрес аңлагыз, дин ул аерым, Сәхнәме, дөньямы ул аерым түгел, ул барса бергә бара. Сәхнә кешесе безгә килә, без аларга барабыз. Ул барса бергә бердәм. Чөнки нәрсәгә? Аллаһ Тәгалә бер һәм бердәмлекне ярата. Ә кем бүлә башлый? Кара әле, үзе җырчы, үзе мәчеткә йөри. Бу туганнарыбыз аерылу, бездә әйтәләр, аерылганны аю ашый, бүленгәнне бүре. Бу без үзебезнең каядыр фикеребез дөрес түгел, каядыр дөрес укылмаганбыз яки дөрес аңлатмаганбыз. Һәм инде гаделлек турында бераз гына тагын бер нечкәлекләре бар. Дин буенча әйтеп китәсем килә. Бар шушындый ике кырыйлык. Берсе фазыл, гадел, золым. Нәрсә белән аерыла? Фазыл ул фазыйләтле булу. Менә була фазыйләтле эш, фазыйләтле кеше, фазыйләтле хөрмәт, э, э, бар инде һөнәр бар фазыйләтле. Уртасы золым белән аерыла, гадел. Ләкин бу бик нечкә генә төшенчә гадел, гаделлек булу. Нәрсәгә? Чөнки гаделлек диеп хөкем сөрсәң, син золымга төшеп китә аласың. Менә мин за справедливость, менә мин гаделлеккә дип, менә хәзер әйе, менә әйтеп ташладың да, беренчедән, җәмәгать, без гаделлек э, кешедән эзли башлаганчы, үзебез гадел булырга өйрәнергә кирәк. Һәм бер кеше әйтмешли, хәзрәт, ул гаделлекне каян өйрәнеп буласын дип әйткән иде. Безнең мәхәллә бер җегет әйтә, Гадел мәчетенә барып өйрәнегез, ди. Шуның шикелле, гаделлек кирәк булса, Гадел мәчетенә килегез. Безгә килегез. Безгә килегез, рәхим итегез. Вәгазьләрдә без аның турында сөйлибез. Э, гаделлек бит менә без ничек аңлыйбыз? Дин булмаса, диндәге кеше булса да, тәҗрибә булмаса, әйе, без аңлыйбыз, гаделлекне ничек кенә булса да өстен куябыз да, әйтәбез дә, ә калган эшкә кар ява. Юк. Коръәндә дәлил бар. Шайтан дөресен әйтә, пигамбәр ялганлый. Ә кая гаделлек? Пигамбәр ялганлый, шайтан дөресен әйтә. Менә андый кешеләргә теге мин гаделлек диеп сындырып, бетереп, җимереп йөргән кешеләргә дәлил. Ул да булса Ибраһим пигамбәребез Исмагыйль улын корбанлыкка алып барганда, хатыны сорый, кая киттегез? Корбанга дип әйтмә, Ибраһим, кунакка киттек, ди. Ну, анап тора. Хәтта ки, әйдә, үзебезнең дөнья кайтсак, баланы алып барабыз сөннәткә утырта, малайны. Һәм аңа әйтсә, гадел буенча, дөреслекне. Хәл сиңа баралар, операция эшләйләр, укол казайлар, кисәләр. Ну, бу гаделлек кемгә кирәк? Балаң инде син барып җиткәнче уже җылап бетә. Анда барганчы инде ул аң югалта мөмкин инде. Ә шайтан дөресен әйтә монда. Хаҗәр анабызга килә дә, юк, мин сиңа дөресен әйтәм, корбан чалап китте, ди. Шайтан дөресен әйтә, ә пигамбәр ялганлый. Шуңа туганнарыбыз фазыйләтле булып яшәр өчен менә бу гаделлек дигән сызыкны черта дип әйтәбез. Чыкмаса кирәк. Чыксак, золымга төшеп китәбез. Без золым булабыз, Аллам сакласын. Синең намазың да бардыр, синең уразаң да бардыр, син хаҗга баргансыңдыр, ләкин гаделлек диеп, менә шушы гыйлемне булмаенча, Коръәнне укып чыгып, ана гыйбрәт алмасаң, олылар белән киңәшләшмәсәң, моның инде зыяны күбрәк файдасына караганда. Шуңа да инде тагын бер мәртәбә үземә һәм сезгә әйтәсем килә, сез үзегез гадел булыгыз, кешедән гаделлекне өмет итмәгез. Шушы вакытта сезнең барсы да үз урында булачак, Алла бирсә. Амин, шулай булсын, хөрмәтле Илсаф әфәнде. Сез балаларны ничек гадел иттереп тәрбиялисез? Менә бит, әйтәм. Тагын бер код әйтеп үтәлем. Менә күпме генә тыңласаң да, күпме белем, информация алып утырам мин. Хәзрәттән. Менә монысын белми идем мин. Беренче менә кыз балага биргән. Инде эчке сиземләү бар инде. Кызларны күбрәк ничектер яратырга кирәк. Яраткан кебегрәк дә, ләкин менә дөрес җавапны белми идем. Менә тагын бер файда. Менә бит акыллы кешеләр белән утыру. Белемле, белемле кешеләр белән Аллага шөкер. Мин ничек дип балаларым, көндәлектә, гадилектә инде менә үзебез алган тәрбияне бирергә тырышам инде мин. Менә бездә инде ишле семьяда үстем дип әйтер идем. Алты бала үстек инде, бер-береңә игътибарлы. Үзеңне белә башлагачтаннан да абый, апа дип әйтергә инде. Менә хәзер аны шулай күп кенә очракта сирәк ишетергә туры килә. Туганчылык җитеп бетмиме? Әйе, менә ничектер исемнәре белән әйтәләр, ниләре белән. Бездә менә берничә атнага, бер, бер елга алып булса да инде абый, апа барыбер хөрмәт э, итүне э, бераз генә булса да тәрбияли бит инде, әйме. Аннан соң олыларга э, ни игътибарлы булыгыз, мәрхәмәтле булыгыз дип үстерделәр инде. Шулай ук бик кирәк дип уйлыйм инде, хәзрәт. Шулаймы? Бик дөрес. Менә аннан соң дөрес булырга, алдашмаска, урлашмаска, Аннан соң менә гаиләдә бер-береңә мөнәсәбәт шулай ук балаларны тәрбияләүдә ир-ат буларак хатын-кызга инде хатыныңа һәм киресенчә шулай ук бик зур яхшы мөнәсәбәт мөгалләмә балалар өчен бик зур тәрбия мисалы булып тора инде һәм гаделлек гадел булырга тырышырга кирәк дип Шулайдыр, аннан соң инде менә ничек бер күпме ислам кануннарына өйрәнер, өйрәтергә тырышам. Үзем белгәннәрне менә намазларга, шулай ураза тота башлалар балалар шулай ук бераз әкренләп, кечкенә генә булсалар да инде аннан соң намазга басып, догалар өйрәнеп, барыбер дә уйлыйм, менә шушы динебез шулай. барса, шулай бай, баеса, безнең телебез дә, җырыбыз да, моңыбыз да, милләтебез дә сакланып калыр дип уйлыйм мин. Иң беренче дин инде менә дин. Әйе. Без бу хакта бүген сөйләшеп тә киттек инде. Ләкин рәсми сорауны сезгә яудырам, хөрмәтле фикердәшләр, гадел булу җиңелме? Гадел булу җиңел түгел. Җиңел түгел. Юк, бик авыр дип әйтер идем мин аны. Чөнки менә хәзер бит инде замана дибез инде без. Ләкин инде э, замана бер төрле диләр инде менә, дин әһелләре дә замана һәр вакытта да бер ул диләр. Кеше бераз үзгәрә. Үзебез үзгәрәбез, үзебездән менә эзлибез бит инде, хәзрәт әйтеп үтте, кешедән гаделлекне күбрәк таләп итәбез. Үзебез күреп бетереп булмый бит инде, әйеме? Аның өчен читтән карарга кирәк. Ә үзебез һаман дөрес кебек бит инде бөтен. Бөтен нәрсәне дөрес эшлибез, үзебезне дөрес тотабыз, дөрес җырлыйбыз, дөрес Ә гаепне читтән эзлибез. Гаепне читтән, гаделлекне башкадан таләп итәбез бит инде. Кара ул ничек, кара ничек эшли, кара ничек анда җырлый, әйме, дөрес эшләми, дөрес намаз укымый. Менә шуңа күрә гадел булу җиңел түгел. Әйтеп үттем инде бер күпме, миңа шул гадел булу өчен тырышуым да үземә бераз комачаулык, авырлыклар да алам бугай инде, ләкин хәзер мине үзгәртеп булмый инде, мин ничек бар, шулай шулай бар. Мин күбрәк хәзер гаделлекне барыбер нидән эзлим инде. Менә дингә якынаю белән. Бик күркәм, бик күркәм Илсур Менә шулай дип. Хөрмәтле хәзрәтебезне дә тыңлап узыйк. Хәзрәт, гадел булырга җиңелме? Гадел белән бергә мәхәббәт дигән сыйфат бар. Менә син гадел дигән күзлекне мәхәббәт күзлеге белән бергә килеп карасан, син кара. Гаделлекне теләп син кешегә эшләгән эшеңнең аннан соң мәхәббәт булачакмы яки аннан булачакмы бер авырлыкмы? Әйе. Авырлык булса, яки син гаделлекне дөрес аңламагансың, яки инде бу кирәк түгел бу заманада, бу вакытта. Шуңа да инде хәтта ки дин әйтә, иң зур гөнаһ ул ялган ди безнең ислам динендә. Мөселман кеше ялкау була ала, мөселман кеше мондый була ала, озын кыска була ала, мөселман кеше э, ялган сөйли алмый дигәч, ләкин анда да э, динебез әйтә, бар искәрмәләр. Әгәр дә ике дусны дуслаштырыр өчен сиңа кирәк булса, бер әйе, менә ул була ике имам арасында, ике дус арасында, э, менә ике кардәш арасында өченче кеше әйтә дә, ә беләсеңме синең турында нәрсә дип әйтте? Ә беләсеңме ул Ул әйтсә дә, сиңа килеп җиткәч, син аларны дуслаштырсын өчен, син әйт, ой, ул сине мактады. Ой, сине ярты сәгать мактап торды. Һәр вакытта ярдәмгә әзер. Менә, менә шушы вакытта, менә бу гаделлек. Ә теге ул синең турында шулай-шулай сөйләде, гайбәт әйтте, сәхнәдә, оказывается, сәдәфен эләктермәгән, анда шулай. Юк, бу гаделлек түгел, бу золымлык, дип әйтеп киттек инде. Шуңа да, әлбәттә, гадел булып яшәү авыр, чөнки синдә мәхәббәт юк. Ә мәхәббәт ул күлмәк түгел, аны сатып алып булмый. Яки син чиста йөрәкле кеше, мәхәббәтле, яки син инде чиста йөрәкле кеше түгел инде. Монда бер, бер генә киңәш, туганнарыбыз, үз өстебездә мәхәббәт, иман, чисталык өстендә эшләсәк, аның артында гаделлек тә булачак, аның артында бәхет тә булачак. Хәтта ки балалар турында да әйтсәк, бала кеше бит ул сизгер. Алар гөнаһасыз була, сизгер. Алар мәхәббәт белән карасаң, сиңа гомер буе рәхмәтле булалар. Шуңа да бөтен җиргә дә мәхәббәт күзлеген кисәк, анда кайсы гына сыйфатны куйсак та Аллаһ Тәгаләнең гадел сыйфаты булсынмы, фазыл сыйфаты булсынмы, юмартлык сыйфаты булсынмы, ул вакытта менә без инде бу тормышта үзебезнең вазыйфабызны дөрес үтибез дигәнгә бер дәлил булып тора. Гел гаделлек җиңәргә тиеш дип башыңа сеңдергәнсең. Мөхтәрәм шагыйребез Фәнис ага Яруллинның шигъри әсәреннән юллар. Гаделлеккә бүген югалу куркынычы янамыймы? Фикерләшү өлешенең финал соравына шушы сорауны калдырдым, гаделлек азрак та сыман тирә-ягыбызда югала бармыймы, Йосыф әфәнде? Менә бик кирәкле. Четерекле инде. Әйе, четерекле, кирәкле сорау дип әйтер идем. Бүгенге көндә гаделлек бераз үзкыйммәте ничектер юыла дип әйтим инде менә. Хәзрәт әйтеп үтте инде менә ничектер һәркемнең үз гаделлеге. Теге үз уставы. Шуңа күрә Менә үзкыйммәте, аның теге кырыйлары ничектер бераз юыла. Гаделлекне саклау әйтеп үттем инде, менә замана дибез инде без, ничектер шуңа күрә бер күпме тайпаларга яратабыз, ниндидер кануннардан, әйме, мин, мин андый түгел, замана шундый дип инде. Шулай бит. Шуңа күрә менә гаделлек сыйфатлары кызганычка каршы ул кешеләрнең бер-берсе үзара аралашуында да, ниндидер эшкә карата да, үзенең тоту буенча да, шул ук сәхнәдә дә дип әйтер идем инде менә бик үк гадел булмаган ысуллар кулланыла хәзер. Шулай менә шулай бит инде. Гел гадел шуңа кешене бер күпме шоу белә, алдау ничектер уеннары белә, сыйфатлары белә дә бар инде ул хәер бүгенге көндә сәхнәдә. Шуңа күрә менә гаделлек төшенчәсе кызганычка каршы үз кыйммәте белән 100% бүгенге көндә алып барылмый дип әйтер идем. Ә, Илсаф әфәнде, без нишли алабыз гаделлекне саклап калу өчен? Саклап калыр өчен Дингә якынаерга. Дингә якынаерга, белемең арттырырга. Белемең арттырырга, менә хәзрәтләрне тыңларга, менә күпме генә 25 ел бергә дус булсак та, әле миннән шаккатып, инде ничә тапкырлар ишеткән, тыңлаган вәгазьләрен, сүзләрен шаккатып тыңлап торам. Үземә менә сеңдерергә тырышып, шулкадәр мәгълүмат, әйеме? Менә шуларны тыңласаң, тагы уйласаң, Күпме генә уй-фикер алдым, белем алдым менә шушы сәгать эчендә. Тормышчан, тормышчан итеп тә сөйли бит әле Рөстәм хәзрәт. Мисаллары бар һәрвакыт. Э, чакыруыгыз өчен бик файдалы булды менә теге тамашачыга күренү өчен генә түгел, үземә дә күпме белем алып утырам. Шуңа күрә гадел үзеңдә дә кешеләргә карата да мөнәсәбәтне гадел булу, гаделлекне арттыру өчен барыбер дә аның даруы шул дингә якынаю инде. Рәхмәт. Барыбер ничек кенә кайсы тарафтан, кайсы э, почмактан килсәң дә, барыбер шунда барып тоташа. Чөнки анда канун, э, канун бер, шуңа күрә гаделлек тә бар, саклана. Шулай. Имам кеше буларак, э, динне бераз гына белә кеше буларак инде әйтә алам. Үз өстемә алып инде гаделлек югалу куркынычы юк. Әйткәнебезчә, ул Аллаһ Тәгаләнең кануны. Мәсәлән, дин югалу шикелле. Берничә ел элек дин бетә дип куркканнар иде әби-бабайларыбыз. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ, шөкер дә. Шуңа да инде э, ул безнең өчен дистәлә еллар күптер инде. Аллаһ Тәгалә мәңге Аллаһ Тәгалә өчен бу инде бер мизгел. Шуңа гадел югалмый. Ә икенче яктан инде менә шушы гаделлек турында сөйләшү, аны күтәреп чыгу, аны аңлату һәм аңлау, менә бусы э, ул кими бара. Ул чынлап та кими бара. Бүгенге көндә җәмгыятькә икенче әйберләр кызык. Бүгенге көндә нәрсә кызык? Без бит инде менә Коръәндә Аллаһ Тәгалә бер генә җирдә әйтә, ашыгыгыз дип. Без инде карап торабыз, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, фәзау иля зикрилләһ вәзәрул бәй', син ди хезмәтеңне, эшеңне калдырып, Аллаһ Тәгаләне зикр итергә, намаз укырга ашык ди. Бер генә җирдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Намаз укырга ашык. Ә без кайда ашыгабыз? Без кешене тәнкыйтьләргә ашыгабыз. Без гайбәт сатырга ашыгабыз. Без кешедә әшәкелек җитешмәгән җирләрне күрергә ашыгабыз. Бер бабай балаларын, оныкларын килеп күргәч, шатлык, шатлыктан көлеп җибәрә бит. Менә оныклар килде кунакка, көлеп җибәрә. Һәм инде теге бабай көлеп җибәрә дә, 32 тешенең берсе юк икән. 31 генә икән. Теге оныклар карап, моңа карап көләләр инде, тешсез бабай дип. Бабай әйтә, нәрсә көләсез, оныклар ди, син бер тешең юк икән, бабай ди. Шуңа көләбез ди. Ә нигә 31 тешне күрмәйсең соң сез ди. Яки без шуңа ашыгабыз. Җитеш, менә сәхнә кешесе буларак дип әйтәм, яки хәзрәт кеше буларак, без дә кеше буларак, мәсәлән, ярар инде. Бер җомга, икенче, өченче җомга үткәрәсең, бер җомгада яки сәламәтлек китте, яки иммунитет төшеп китте, яки кәфен төште, яки бер якын югалттың да, шушы килеш вагаз сөйлисең, ун ел сөйләгән вагазны искә төшмиләр, ләкин менә теге вакытта син әзер булмаган җомганы инде алар инде, ну, ну чәйниләр, безнеңчә әйткәндә инде, менә шушы. Ә, Җәлил хәзрәт нәрсә әйтә? И рәхмәт аларга, ди. Вот андый кешеләргә мин рәхмәт әйтәм. Нәрсәгә? Алар безнең гөнаһны үзләренең гыйбәтләре белән бетерәләр. Үзләренә алалар гөнаһны. Аларга без рәхмәтле була тиешбез. Ә андый кешеләр уйланырга тиеш. Ә миңа менә шушындый әшәкелек кирәкме соң? Әйе. Шуңа да менә шушы гаделлекне бер офык дип әйттек. Бер ягында золымлык, бер ягында фазыйләтлек. Гадел, синең гаделлегеннән, син бер кеше турында шулай итеп гадел, әйе, син күргән әйберне сөйлисең, но аннан синең золым китәме? Гайбәт китәме, начарлык китәме, яки аннан соң кешегә яхшылык китәме, син шушыны уйлап кара. Алла, менә бәйнә-бәйнә барысын да аңлатып та бирде хәзрәтебез. Искиткеч. Рәхмәт яугыры. Формуласын белдек. Хәерле имин эшләр булсын. Ә без акрын гына тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә күчик әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, нәтиҗә өлеше болайрак башкарыла. Кеше үзенең фикердәшенә бер сорау бирә. Ул сорау аның гомер буе шөгыльләнгән эшчәнлеге белән бәйле булырга тиеш. Хөрмәтле Илсаф әфәнде, сезгә менә күңелегезне борчып йөргән бер дини сорауны хәзрәтебезгә яудырырга кирәк булды, ә хәзрәт сезгә Илсаф әфәнденең эшчәнлегенә бәйле бер сорауны аңа бирергә кирәк була. Рәхим итегез, Илсаф әфәнде, елмаеп та торасыз. Елмаеп торам. Соравыгыз әзер бугай. Хәзер берәр нәрсә. Бар инде ул, име, күп инде ул. Юк, менә минем сорау тора. Менә намазлар укыйбыз, әйме, аннан соң тәравих намазларында, әйме, хәзрәт, менә мәчетләрдә. Бөтен догаларны да белеп бетермим мин, әйме. Коръәнне беләм, теге башыннан ахырына кадәр беләм дип әйтә алмыйм. Аны дөресен әйтергә кирәк. Менә намаз укыганда имам намаз укыта бит инде, алда, әйме. Ул белгән догаларын укый. Артта бит инде без намазда басып торучылар, менә мин ул имам хәзрәт укыган доганы белмим. Бу очракта менә нишләргә? Аның артыннан кабатларга тырышырга микән? Или ягъни үзең белгәнне Бу доганы укырга микән? Менә ничек э, шул сорау мине борчый һаман. Менә белмәгән э, догалар күп, ә хәзрәтләр бит инде сез күбегез бөтен э, Коръәнне белгәч тә, менә башка догалар укыла. Бу очракта ничек дөресрәк була икән? Безнең тамашачыларыбыз өчен дә бик мөһим сораудыр дип уйлыйм мин моны. Хәзрәти, рәхим итегез әле. Чөнки инде чынлап та бик дөрес һәм мөһим сорау, чөнки Аллага шөкер, җомга намазларында, таравих намазларында намаз укымаган кешеләр дә бик күп килә. Алар килгәч инде күп әйберләрне белми, яки сорарга ояла, яки вакытлары юк, төрле сәбәпләр булырга мөмкин. Һәм хәзрәт артында укырга ярамый икән, юк микән, белмәсәк тә дип инде. Шушы сорау. Әлбәттә, беренче Адымыбыз безнең инде Аллаһ Тәгаләгә ышану. Әйе. Безнең инде иман булсак, Аллаһ Тәгалә ышансак, бу безнең иң әһәмият һәм бу инде иң зур адымыбыз инде. Икенчедән инде мәчкә килгәндә инде тәһарәтле, госелле булып килсәк, әйбәт була. Тәһарәтле, госелле ул инде чисталык. Галимнәребез әйтә, мәчеткә намазга килсәң, таравихка булсынмы, җомга намазына, җәмәгать намазына, аерым намазга, Ике төрле чисталык турында сүз бара. Беренчедә, синең күңелең чиста булырга тиеш. Икенчедән, инде су белән тәһарәт без ничек алабыз. Бу да бик әһәмиятле. Әгәр дә син ничә еллар намазга йөрсәң һәм су белән тәһарәт алып, күңелең чиста булмаса, син киләсең анда кеше тикшерергә яки хата күрергә, мондый тәһарәтенең Аллаһ Тәгаләгә кирәклеге юк. Әйе. Һәм өченчедән инде тәһарәт бар, госел бар, Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз, имам укый башлады. Һәм менә шушы имам дигән сүз, ул инде имам, без имам кеше, бөтен җаваплылыкны үзебез алабыз, арттагы мәхәллә тик басып Аллаһ турында уйлап торабыз. Яки инде яхшылык турында гына уйлап торабыз. Бу да җиңел түгел, җәмәгать, кем намазга йөрмәгән әйтеп китәм, монда бер сере бар. Намаз укый башлау гына нәфес, яки икенче исеме шайтан дип әйтәбез, безне бутый башлый. Намазга бастык, хәзрәт укый, намазга киттек, без уйлый башлайбыз. Хәзер намаздан соң машина алып китмиләр микән, эвакуатор? Һәм мин намаздан соң обедка барасым бар. Минем плитәдә чәй сүнгән микән? Минем балаларым мәктәптә ничәдә? Менә, менә бу әһәмиятле. Хәзрәт укый башлый, без Аллаһ турында, Аллаһ Тәгалә ярату турында яки андый әле дәрәҗәгә барып җитмәсәк, яхшылык турында уйлап, фикеребезне чуалтмасак, менә бу әһәмиятле озын-озын догалар белмәсәк тә. Менә ул вакытта инде ике якка сәлам бирәбез, ике фәрештәгә ике якка сәлам бирәбез. Менә ул вакытта инде без намазны бетерәбез дә, уйласак та була, чыксак та була, белгәнебезне тәсбих та тартып инде укып бетерсәк була. Шуңа да, әлхәмдүлилләһ, бик дөрес сорау һәм менә бу җавапны барыбыз да аңласак, яхшы булыр иде. Килегез, оялмагыз. Аллага шөкер, беребез дә белеп тумады, сабый бала шикелле. Барсыдан без аңлатабыз, сорарга да оялмагыз һәм шушындый тапшырулар карагыз, бәлкем шушындый тапшыруларда сез инде үзегезнең тормышыгызга кирәк җавапларны ишетерсез. Амин, амин, Рәхмәт бик зур. Амин. Сез җаваптан канәгатьме, Илсаф әфәнде? Бик канәгать. Хөрмәтле хәзрәтебез, Татарстанның халык артисты Илсаф әфәндегә нинди соравыгыз бар, рәхим итегез. Инде менә без әңгәмә барганда шушы сорау туды. Бу бөтен өлкәдә эшләгән бөтен кешегә дә бик әһәмиятледер. Сезнең тәҗрибә буларак, дин әһеле буларак яки инде намазлы кеше. Чөнки бит әле менә без намазлы дин әһеле, ләкин сезнең шикелле җырлый белмәйбез, моң юк, анда үзебезне тотышу, сөйләшү, шуңа да инде шушы тәҗрибә буларак, йолдызлык авыруыннан шушы авыру белән чирләмәсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Бу барыбызга кагыла. Ул була ала дин әһеле, йолдызланып китә. Ул була ала сәхнә әһеле. Ул була, була ала кайвакытта яшь кенә балалар кызганычка каршы мәчет алдында гаурәтләрен ачып карточкага төшеп, мәсхәрәләр итеп, бер-ике чыгалар да, аннан соң инде үзен йолдыз дип, тегендә дә ярый, монда да ярый, анда мәчеткә кереп тәһарәтсез Коръәннәр тотып, фотосессия эшләп инде дип әйтәбез. Менә шушы йолдызлык авыруы сездә юк. Сез аны нинди рәвештә җиңдегез? Кызык һәм мөһим сорау. Әйе, әйе, менә җиңдегез дию дөресрәк булыр. Чөнки бер күп анализлап карасам, башта менә иҗат башында бераз булып алды кебек. Бәлки хәзер дә бардыр, читтән күренә, читтән күренәчәктер инде ул. Ләкин бу сорауга җавап бирә алам. Әлбәттә, инде үз-үзеңне вакытында туктап кала белү. Анда бит инде популярность, бөтен җиргә чакыралар, әйме, акча ягы, финанс ягы шулай ук шактый килеп керә бит инде, шулай бит. Менә бу очракта тыелып калу бик авыр инде. Бик авыр. Шуңа күрә менә бар барыбер дә шул менә дингә якынаю инде. Дингә якыну, вәгазьләр тыңлау, аннан соң менә хөрмәтлек бер-береңә ни, аннан соң менә бу очракта менә әти-әнидән, туганнардан аерылып тору менә армия сафлары, ниләр шулай ук зур ярдәм итә дип уйлыйм мин. Бер туган якның кадерен беләсен, әти-әнинең, туган йортның, дусларның кадерен беләсен. Менә шулар да нык ярдәм итә. Аннан соң барыбер дә менә шушы ничек кенә әйләнеп йөрсәк тә, шул дингә барып тоташа. Башы да, ахыры да. Башы да, ахыры да. Анда вәгазьләр белә, вәгазьләнеп, аларны тыңлап, анда бөтен сорауга җавап биреп, ничек итеп артык менә мөгалләмәне саклап калырга, үзара коллегалар арасында күренә инде ул менә күп йолдызлык чире, әйеме? Алар арасында үзеңне ничектер тигез тотарга тырышырга кирәк. Матур итеп сөйләшергә тырышырга, хөрмәт белә, хөрмәт белә бөтен кешегә хөрмәт белә карарга тырышсаң, дин әһеле булсынмы ул, мулла булсынмы, үзеңнең коллегаң булсынмы, хатының булсынмы, балаларың белә, шул очракта менә ничектер йолдызлык чирләре утыра инде бер күпме дәрәҗәдә. Дин ярдәмендә дәвалап була, диде хөрмәтле хәзрәтебез Илсаф әфәнде. Сез җаваптан канәгатьме? Менә Аллаһ рәхмәтләре булсын. Барыбыз өчен дә бу бер гыйбрәт. Алып баручыбыз Ильяс туганыбыз әйтмешли, шушы дин белән башладык, дингә тәмамландык. Безне караучылар да шушыны ишетеп аңласа иде. Амин. Бүгенге тапшыруларыбызның да матур нәтиҗәләре булып, һәрбер мөселман күңеленә шифа булып барып ирешсен иде. Амин. Рәхмәт бик зур. Амин, шулай булсын. Амин. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле кунакларыбыз, вакыт табып тапшыруга килгәнегез өчен, чынлап та, хәерле, имин, нәтиҗәле тапшырулар булсын. Ә без инде, хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге тапшыруны караган өчен зур рәхмәт әйтәбез һәм кабаттан бүгенге чыгарылышта кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дини фикерне тәкъдим итте Мәркәзебезнең Гадел мәчете имам-хатыйбы, телеканалыбызның якын дусты Рөстәм хәзрәт Бакиров. Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хәерле көннәр булсын барыгызга да. Дөньяви фикерне тәкъдим итте Татарстанның халык артисты, популяр җырчы Илсаф. Хәерле, имин көннәр, тормышлар сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәләмәгаләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Сау булыгыз.